Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр! Без бүген конференциянең башында Миннәхмәт Мидхәтовичның отчетын тыңладык. Дөрестән дә күп эшләр эшләнгән. Без аның бергә эшләдек. Ул эшләгәндә бик шундый ответственный, зур мероприятие үтте. Ул беренче татар Всероссийский Сабантуй. Бик зур мәшәкатьле иде. Областной Самарский юбилейный Сабантуй. Чыгымнар анда бик күп чыкты, аларга карамастан тын гына үзен эшен алып барды. Без аңа бик рәхмәтле. Хәзер инде ул Самарский думада барыбер безнең татарларның безнең интересларны карар дип өметләнәбез. Ну инде менә Шамил әйтмешли, киләчәк килүче менә аның урынына кешегә тоже менә Шамил абый әйтмешли бер сорау бар. Дөрестән дә ул татар җанлы, татар дип безнең милләт дип йөри торган кеше булырга тиеш. Ул беренче очередь теге бер төрле трамплинга гына или бер төрле мин бер кенә тиеш түгел. Алай булса аның кирәге юк. Безнең интерес, безнең татарлар интересын защищать кеше кирәк. В первую очередь. Аның өчен рәхмәт әйтергә тиеш аннан соң халык. Шушы халыкның рәхмәтенә без йөрергә тиеш. Дөрес, эш күп безнең милләттә әле. Инде областной автономия юкка әйтелми. Областная дип әйтелгәч, ул безнең татар авылларында карарга тиеш. Безнең Самара өлкәсендә 28 татар авылы. Алар белән эш кирәк. Бөтен направление белән дә. Образование ягы белән, укыту ягы белән, мәктәпләрнең ни хәле, нинди ярдәм кирәк, ябыламы, ачыламы, балалар күпме. Менә әле ике атна элек Казанга барып, Министерство образованиедән китап алып кайттык без үзебезнең райондагы татар авылларына. 70 меңлек китап бушка бирделәр дә бирделәр. Хат кына яздык. Хат яздыгыз, пожалуйста, бирә дип торалар. Татарстан ул яклап каршы безгә ярдәм итәргә бик риза. Шушындый хатлар белән любой татар авылына китаплар мәктәпләргә алып була. Бу беренче бер мәсьәлә. Шушындый менә безнең Похсин районында кебек оешмалар кирәк һәрбер районда, кайда безнең компактно проживают татарлар торалар. Мәсәлән, Камышлы районында безнең шушындый оешма юк. Ул кирәк. Оешма булган җирдә тәртип була, оешма булган җирдә милләттәшләребезнең бер төрле күләмлеге беленә, бердәмлеге беленә. Аларны җыеп була, аларда эшләп була. Безнең татар уңган бөтен әйберне булдырабыз, кирәк направление. Направление булыр өчен аны кирәк беренче лидер. Лидерлар табырга кирәк шундый районнарда. Ул менә Шынтал районында бик зур авыллар бар, Денис авылы, например. Кошка районында да татар авыллары бар. Аларның шул районнарда оешмалар кирәк. Шушы оешмалар белән областной автоном эшләргә тиеш. Любой направление. Дин ягыннан да мөфтиләр белән барып бергә шушы авылларга барып дин хәрәкәтен, милләт хәрәкәтен барысын да белергә тиешбез, барысын да. Спорт ягында олимпиадаларына Ильяс Гумерович олимпиадалар үткәрә, Самарага татар, бүтән татар авылларда җыеп, шушындый менә бу үрнәк эш. Әле областной Сабантуйга, допустим, тоже шушындый үзенең зур эшләр эшли. Менә шушындый направлениеләрдә безнең областной автономия эшләргә тиеш. Безнең Самарада былай да оешмалар күп. Самарада гына торып, Самараның эшләрен генә карасак, авылларны онытып булмый ул. Безнең без барыбыз да авылдан чыккан кешеләр. Онытырга түгел. Аларның менә мин мактанып әйтмим, үзебезнең авылда җыйдым бер шундый бәйрәм ясадык. Кемнәр безнең авылдан киткәннәр дә кайда хәзер бүгенге көндә кем булып эшлиләр. Башында хатлар яздык, чакырдык, концерт ясадык тегеләргә, ничек үзебезнең проблемаларны чишергә, алар барсы риза. Кайттылар, шундый бик матур ни булды. Без теге данлыклы шәхесләр Галия авылының дип атадык та. Оказывается, бездә бар генераллар да бар, белмибез, оказывается, бездә врачлар да бар, писательләр дә бар. Алар җыелдылар, ярдәм итергә ничек, шулар турында ниттек, һәрбер шәһәрдә торучы авылныкы дип. Авыллар онытырга тиеш түгелләр. Менә шушы основной дип уйлыйм. И шушы яңа хуҗа, рәис автономия, шушыларны белергә тиеш и первый очередь шуны заниматься тиеш. Областной күрә. Рәхмәт сезгә.